Җирле автономия тәкъдиме белән Ульян шәһәрендәге балалар бакчаларында милли төркемнәр ачу яисә аларга этно-мәдәни компонент кертү кирәклеген шәһәрнең мәгариф идарәсе җитәкчесе Светлана Куликова балалар бакчалары мөдирләре белән булган очрашуда үзе әйткән иде. В школах у нас давно уже выстроена система этнокультурного воспитания. В каждой образовательной организации у нас изучают родные языки. Наши учащиеся с 1 по 11 класс изучают они уже в системе. То хочу сказать, что в детских садах пока у нас эта работа идет на начальном этапе. Она, конечно, важна, она нужна, она должна проходить в форме игры. Я это все прекрасно понимаю, потому что дошкольное образование – это своя методика. Но мы с вами должны помнить, что дошкольное образование на сегодняшний день является начальным этапом общего образования. Дөрестән дә төрле милләт балалары тәрбияләнүче шәһәр бакчаларында аерым төркемнәр ачылмаса да, бакчаларда рус, татар, чуваш һәм мордва халыкларының милли киемнәрен тектереп, аларның төрле йола уеннарын, бәйрәмнәрен оештыра башладылар. Өлкә үзәгеннән 240 чакрымда урнашкан Радищево районындагы бүгенге чара да шул программа нигезендә уза. Чтобы сплотить наш коллектив, чтобы сплотить наших детей, мы проводим праздники, которые показывают культуру разных народов. И татар, и армян, и мордва, и чуваш. Туп-туп, tüvete, ukrave, şuşamadır tüvete, menetimde tuktadı. София bizga hozir споет. И тугантей, и матуатей. Бүген 142 бала йөрүче бу бакчада уздырылучы кич утыруга балаларның әниләре белән әбиләре дә чакырылды. Тагын шунысын да әйтергә кирәк. Алар биредә кунак булып, тамашачы сыйфатында түгел, үзләре дә чарада катнашалар. Радищево районында бүген бер генә дә татар авылы юк. Дөрес, узган гасырның 30-нчы елларында Богдановка дигән авыл була. Ни кызганыч, ул да 90-нчы елларда тарала. Анда бүген 100-гә якын йорт бар, ләкин аларда бер генә яшәүче дә юк. Зак еллар шушы авылда укытучы булып эшләгән Таһира Пабулатова анда уздырган, яшәгән көннәрен бүген дә сагынып искә ала. Бик сагындыра. Бик сагындыра. Кайтасы киләме? Даже елым да. Бик авылыбыз дус иде. Шундай яхшылар иде. Вот как бер семья тордык. Бәйрәмгә балалары яисә аныклары белән килүче әниләр һәм әбиләр балаларының татарча аралашмаулары хакында да борчылып сөйләде. Күбрәк әбисе белән татарча сөйләмим, әним безнең белән тора. Ул әби белән татарча сөйләшә. Әни сөйләшкәндә миңа урысча ответ кайтара. Әбисе белән татарча гына сөйли. Күп милләтле балалар бакчасы мөдире Екатерина Михайловна белдергәнчә, киләсе ел эш планына да төрле халыкларның гореф-гадәтләрен саклау, аларны сабыйларга өйрәтү буенча байтак кына чаралар куелган. Сабан туй, акатой, шумбрат бәйрәмнәре шуларның кайберләре генә. Здесь мы разворачиваем площадки всех наших национальностей и показываем традиции, обычаи этих народов, их блюда, которые у них очень значимые, вышивки, узоры. То есть детей знакомим именно вот с истоками этих культур.